минәш-шайтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмаин. Бөтен галәмнәрне юктан бар кылган Раббым Аллаһ Тәгалә, әлхәмдүлиллаһ, Аллаһ Тәгаләм безне яшәтүче дә, яшьләребезне олыгайтучы да, аларыбызны картайтучы да, әҗәле җиткән кешеләрне яшьме ул, картмы, беребездән дә сорап тормый, әлхәмдүлилләһ, үз хозурына алучы Раббыбыз Аллаһ Тәгалә. Һәм инде, әлбәттә, Аллаһ Тәгаләгә күңел түрләреннән чыккан хәмд, сәламәбез, мактау шәрифәләребез ирешеп торса иде. Һәм дә инде, әлбәттә, безнең өчен үрнәк булган, яраткан пигамбәребез, ахыргы пигамбәребез һәм Аллаһ Тәгаләдән үз җилкәсенә зур әманәт алган һәм дә шушы әманәтне 23 ел буена күтәреп, аны таратып калдырган. Иншаллаһ, кыямәт көнендә безнең өчен шәфәгатьче булачак, биизнилләһ, Аллаһның рөхсәте белән, Алла теләсә, ахыргы пигамбәребез Мухәммәд саллаллаһу галәйһи ва сәлләмгә күңел түрләрдән чыккан салават шәрифәләребез, догаларыбыз ирешеп торса иде. Амин. Инде сезгә барчагызга да шушы Аллаһ ризалыгын өмет итеп, шунда килгән кардәшләрем, барчагызга да Аллаһтан сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәтләре булса иде. Сәләмү алейкум ва рахматуллаһи ва бәрәкәтүһ. Әлбәттә, сәлам бит инде дога дисәм, әлхәмдүлилләһ, чөнки исәнләшү генә түгел, аның әҗере дә күп, шулаймы, әлхәмдүлилләһ. Шулай булгач, без бер-беребезгә сәламләп, дога кылып яшәргә тиешбез. Чөнки бу мәҗлесебез дә шушы сәлам догасыннан башлап җибәрә. Сәлам астында ята сәламәтлек, тынычлык, әлхәмдүлилләһ. Чөнки кешенең сәламәтлеге булмаса, иминлеге булмаса, тынычлыгы булмаса, күзгә бернәрсә дә күренми. Малың да күренми. Әйе, без моны бит инде көн дә күреп торабыз, шулаймы, әлхәмдүлилләһ. Чөнки менә кешенең инде бүгенге вазгыятьтә карасак, әйе, иншаллаһ, бик авыр вазгыятьтә. Шуңа күрә инде Аллаһ Тәгалә барчабызга да тынычлыгын, иминлеген, сәламәтлеген бирсен. Амин, иншаллаһ. Инде, әлхәмдүлилләһ, хәзрәт үзе килә алмагач, әлхәмдүлилләһ, без инде мин күбрәк үзем турында таныштырасым килә. Мин инде Кабан мәчете артында Йосыф хәзрәт белән эшлибез. Без эшлибез күптән инде, инде килгәнем дә бар, әлхәмдүлилләһ, аның белән шушы вәгазьләргә сезнең җирлеккә дә килеп киткәнем бар, күп еллар элек Нижнекамскида эшләгән вакытта. Мин күбрәк инде төзү эшләрен алып баручы. Мәчетләр төзү, Казанда, бүгенге элекке Түбән Камада мәчетләр төзү белән, әлхәмдүлилләһ, кемнәргәдер ярдәм йөзе күрсәтү, кемнәргәдер өйләр төзибез, Аллага шөкер. Бүген дә без чыккан инде Можга шәһәренә, әйе, әлхәмдүлилләһ, анда хәзрәт бар, Габдерәшит хәзрәт, анарга инде бер-ике ел там назад, бәлки, вәгазьләрдә хәзрәтне күргәнегез бардыр инде, иншаллаһ, ярдәм итик дип, ул хәзрәткә без йорт төзегән идек, әлхәмдүлилләһ, бүген аның шушы өенә керүен котлап, анда бардык һәм инде Рәдиф хәзрәт кунакка чакырып, безнең аша да үтәрсез әле дип, әлхәмдүлилләһ, туры килде, менә сезнең белән дә очрашып, бераз гына сөйләшеп, Аллаһның сүзләрен, чөнки бер мәҗлестә Аллаһ сүзе сөйләнсә, әлбәттә, Аллаһның фәрештәләре җыелышып, безнең өчен ярлыкауны өмет итәчәкләр, әлхәмдүлилләһ, дога кылачаклар, әлхәмдүлилләһ, истигъфарда булачаклар безнең өчен. Инде, әлбәттә, Йосыф хәзрәттән соң инде теге аның кадәр көчле вәгазьләр булмас инде, ләкин инде сез өмет иткәнсездер бүген аның килеп сезнең калебләрегезне әзрәк кенә уятып җибәрергә дип, әйе. Ләкин инде, иншаллаһ, күпме булдыра алганча, Аллаһ Тәгалә риза булсын барчабыздан да, әйе. Аллаһ Тәгалә безнең вәгазьләр аркылы да сезнең калебләрегезне уятса иде, иншаллаһ. Әлхәмдүлилләһ. Инде, әлбәттә, Аллага шөкер, ниндидер килсәк тә, ниндидер вәгазь сөйләргә, әлхәмдүлилләһ, чөнки Аллаһ Тәгалә шушы вәгазь белән чыннан да менә күңелдә булган, әлхәмдүлилләһ, калебләрне уята, әлхәмдүлилләһ, безгә ниндидер гыйлем бирә, әлхәмдүлилләһ, шушы гыйлем аркылы без изгелекләр кылабыз һәм инде, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә безгә җәннәт юлларын ача шушының аркылы. Бүген дә инде мин әллә нинди зур вәгазь сөйләмәсәм дә, кыска гына сезгә аңлаешлы булган, әлхәмдүлилләһ, сүрәләрнең Коръәндә ахыргыларыннан булган, Аллаһның иң ахыргы антларыннан булган. Менә шушы кыска гына өч аяттан торган сүрәгә туктыйсым килә, чөнки күбегез беләдер инде аны, Гасыр сүрәсен. Әлхәмдүлилләһ. Ләкин инде ул менә үзем ничә еллар мин аның турында өйрәнсәм дә, күпме генә әйтсәм дә, үземә көннән-көн ачылып килә Коръәннең аятләре, анда тирән булган мәгънәләре. Әлхәмдүлилләһ, чөнки Коръәнне никадәр күбрәк укысак та, күбрәк аңларга тырышсак та, анда тирән яткан гыйлем ачыла гына бара. Күп вакытта без инде иренәбез Коръәнне алып укырга да, аңларга гына түгел, иренәбез укырга да. Шулаймы? Әлхәмдүлилләһ, кайвакытта тузанланып бетә ул Коръәнне, әйе, алып та укымыйбыз. Дөнья безне күбрәк басып, әйе, дөнья эшләре белән онытып җибәрәбез Аллаһның китабы турында. Әгәр дә инде Уку гына түгел, әйтеп киттем, аңлатмасын да өйрәнә калсак, гыйлемнәр алсак, Аллаһ Тәгалә безгә һәрвакытта ача, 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 әлхәмдүлилләһ, чөнки Коръән белән без дәрәҗәбез күтәрелә, Аллаһ Тәгалә каршында тирән мәгънәләрен аңлыйбыз, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә гыйлемле кешеләрне Аллаһ Тәгалә мактый, әйе, гыйлемле кешеләр өстенрәк диләр, Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә, җәмәгать, барчабызга да күбрәк Коръәнне укып, Коръәнне аңларга Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсә иде. Һәм инде менә шундый бер булган вакыйга турында башлап китәсем килә. Бер бәйрәмдә чакыралар бер имамны. Һәм инде, әлхәмдүлилләһ, имам килеп, вәгазьләр сөйләп, Коръәннән укыгач, Ул китә һәм инде гаилә, бер гаиләдә аларның бер җирдә акчалары тора торган була инде, аңа бер көн дә тими торган була. Һәм инде шушы имам киткәч, карыйлар, акчалары юк. Акчалары югалган. Болар инде шикләнәләр. Бу, чөнки монда бөтен акча бер дә гел шунда тора, югалды, югалды. Шалтыратып әйтергә дә авырсыналар, син алып киткәнсең да дип әйтә алмыйлар, шулаймы? Ләкин инде күпмедән соң, әйдә, чакырыйк әле без аны тагын кунакка, диләр. Әйе. Һәм инде имамны чакыралар кунакка. Һәм инде шушы вакытта сүз кузгатып, әкертен генә, теге вакытта син килгәннән соң, ди, хәзрәт, менә имамга әйтәләр инде, акчабыз югалды. Әйе. Бәлки син алгансыңдыр, дип әзрәк кенә әйтәләр. Ләкин инде бу имам җылап җибәрә. Җылап җибәрә. Инде ярар, борчылмагыз инде сез андый мондый дип инде. Һәм инде шуннан соң әйтә, ул мин ди аның өчен борчылмыйм ди. Мин сезгә килгәчтен тәрәзегезне ачкан идем ди. Һәм инде җил белән җил чыгып, сезнең акчаларыгыз ята иде шунда, һәм инде җил очыртып китте ди. Очыртып китте дә һәм инде мин ди сезнең акчаларыгызны җыйдым да Коръән астына куйдым ди. Коръән астына куйдым. Һәм инде сез ди шушы вакытта ди бер мәртәбә дә Коръәнегезне алып карамагансыз ди. Шуңа күрә мин шуның өчен борчылып йөрмим. Сезнең өегездә Коръән укылмаган ди. Шуңа әгәр дә сез шушы вакытта Коръәнегезне алып караган булсагыз, астында шушы малыгызны тапкан булыр идегез ди. Шуңа күрә, җәмәгать, әлхәмдүлилләһ, күп вакытта безнең дә Коръәннәр алынмый, шкафта торып, тузанланып бетә, шулаймы, әлхәмдүлилләһ. Шуңа күрә, әгәр дә ул Коръәннәр алынса, бәлки гыйлем дә алыныр иде. Гыйлем дә алыныр. Әлхәмдүлилләһ, мин бөтенегез турында әйтмим, ләкин инде тормышның шундый вазгыяте турында әйтәсем килә инде. Һәм инде, әлхәмдүлилләһ, инде әгәр дә сез бүген шунда җыелгансыз икән, тирән гыйлем алырга, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә насыйп иткән, сезне китергән, һәм дә шушы гыйлемегез аркылы, иншалла, Аллаһ Тәгалә дәрәҗәгезне дә күтәрәчәк. Инде, әлхәмдүлилләһ. Һәм инде, җәмәгать, әйтеп киттем, әнә шушы бүгенге вәгаземдә кыска гына шушы сүрәгә туктап китәсем килә, Гасыр сүрәсенә. Аллаһ Тәгалә әйтә, Гасыр сүрәсе өч аяттан торса да, бик тирән мәгънәгә ия булган сүрәләрдән. Һәм инде имам Шафигыйдан килә, әгәр дә Коръәндә башка аятьләр, башка сүрәләр иңмәсә дә, менә шушы Гасыр сүрәсе иңсә дә, ди, шушы җитәрлек кешелек тормышына, ди. Менә шуны аңлап яшәүдә кешелек тормышына җитәр инде. Чыннан да бу зур тирән мәгънә ята, чөнки бу сүрәнең төбендә бик тирән кешелек өчен мөһим булган сораулар, шунда җаваплар, әлхәмдүлилләһ, бу сүрәдә үзеңә таба аласың. Кешелек тормышы өчен мөһим булган, әлхәмдүлилләһ, җаваплар таба аласың. Иң беренче Аллаһ Субхана Тәгалә башлап китә, Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Вәл гаср. Вәл гаср Әгәр дә бу Аллаһның анты, вакыт белән Аллаһ Тәгалә ант итә. Аллаһ Тәгалә башка җирләрдә дә Коръәндә ант итә. Вәл фәҗр, вәл духа, яки таң белән, яки көннең ниндидер вакыты, нинди булган мөһим Аллаһ Тәгалә антлары бар. Ләкин инде вәл гаср ул кешелек эчендә яки бер вакытны, яки инде безнеңчә инде вакыт кына түгел, икенде вакытын. Икенде вакытын, яки инде тасвирлаган күп вакытта без икенде намазын нәрсә без гаср намазы дибез, шулаймы? Әй, әлхәмдүлилләһ. Һәм инде кешелек өчен бу мөһим ант. Кешелек дөньясы өчен Аллаһ Тәгалә, әгәр дә бу кешелек дөньясы өчен мөһим булмаса, Аллаһ Тәгалә аның белән ант итмәс иде, шулаймы? Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә моның белән ант итеп, кешелек дөньясына мөрәҗәгать итә. Мөрәҗәгать итә нәрсә белән? Аллаһ Тәгалә бу вакытның мөһимлеген күрсәтер өчен. Менә сорау бирәсем килә, гасыр вакыты, икенде вакыты ул кайсы вакыт? Ул ул кичкә авышкан вакыт, шулаймы? Кичкә авышкан вакыт һәм инде гасыр намазыннан соң, икенде намазыннан соң нинди намаз килә? Ахшам намазы. Ә ахшам намазында нәрсә, кайчан укыла ул? Кояш баю, шулаймы? Инде шушы кояш баю алдын Аллаһ Тәгалә нәрсә эшли? Шушы гасыр намазын яки инде мөһимлеген күрсәтеп, Аллаһ Тәгалә бөек кешелек дөньясында кеше тормышы белән чагыштыра. Менә иртәнге намаздан соң, әлхәмдүлилләһ, ул инде кояш чыккач, ул безнең тормыш башланып китә, шулаймы? Әлхәмдүлилләһ, безнең тормышыбыз һәм инде галимнәр әйтә, менә шушы икенде намазына кадәр булган шушы көн озынлыгында чагыштырып, ул кешенең тормышы, менә тормышы, яшәеше, әлхәмдүлилләһ, көн озынында эшләгән, алып барган эшләре, мөгамәләләре, тормышның бөтен тасвирлый Аллаһ Тәгалә. Ә ахыргы менә шушы калган вакытын Аллаһ Тәгалә икенде белән ахшам намазының арасын, ул инде калган кешенең тормышы белән чагыштыра. Һәм инде ул тормыш, менә без икенде намазы укыганнан соң ахшам намазы күпме вакытта үтә? Бер сәгать ярым, ике сәгатьтән, шулаймы? Аллаһ Тәгалә күрсәтә, кешенең тормышы да шундый кыска калган. Без белмибез, вакытның кайчан килеп җиткәнен Аллаһ Тәгалә каршында. Яки ул инде бүген булырга мөмкин, иртәгә булырга мөмкин, шулаймы? Әлхәмдүлилләһ. Бәлки бер елдан булырга мөмкин. Ул безгә мәгълүм түгел. Әлхәмдүлилләһ, ул мәгълүм түгел. Шунысы ни? Мәгълүм булса, без борчылыр идек. Ләкин инде, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә аны яшерде бездән. Вакыт кайчан киләчәген, әлхәмдүлилләһ. Ләкин Аллаһ Тәгалә нәрсә эшләде? Әзерләнергә кушты. Безгә әзерләнеп яшәргә кушты. Әгәр дә, мәсәлән, шәргый ягыннан да Аллаһ Тәгалә күрсәтә икән, менә шушы кыска вакытны кешенең тормышы өчен мөһимлеген күрсәтсә, һәм инде люгат яки инде тел ягыннан аны менә тамырына кереп карасак, гасыр дигән сүз, аның тамыры бит инде һәрбер сүзнең тамыры бар, шулаймы? Әлхәмдүлилләһ. Мәсәлән, эшче, эш сүзеннән килеп чыккан, шулаймы? Эш, анарга татарча кушасың да эшче, эшләүче кеше, шулаймы? Әлхәмдүлилләһ. Гарәп телендә дә һәр сүзнең дә тамыры бар, рус телендә дә тамыры бар, корень дибез бит инде, әлхәмдүлилләһ. Һәм инде гасыр сүрәсе дә менә шушы тамыры аның инде әлбәттә гасара яки инде сыгу дип атала. Сыгу инде ул нәрсә, русча әйтсәк, выжимать. Яки инде мәсәлән чүпрәкне алсак, без андагы булган суны менә шулай сыгабыз икән, әйе, әлбәттә инде менә бу инде гасара яки сыгу аңлата. Яки инде тормышта, мәсәлән, лимон, лимонны алабыз да, берәр җиләк-җимеш, апельсиннымы, кулыбыз белән әгәр дә сыгабыз икән, әйе, менә моннан агып чыга нәрсәсе? Суы, шулаймы? Җимешнең суы чыга яки суы чыга. Әйе. Һәм инде менә шушы гарәп телендә шушы җимешнең суы, әйе, сок дибез бит инде, әлхәмдүлилләһ, инде русча инде ул инде гасир дип атала. Әйе. Сыгылган сокны гасир дип инде, әлхәмдүлилләһ, телдә әйтелә инде. Һәм инде менә шушы суы, әлхәмдүлилләһ, моннан агып чыккан менә шушы, мисал өчен, савытка агып чыга икән су, әлхәмдүлилләһ, җимешнең суы, әле ул агып чыккан. Монысы инде чагыштыралар галимнәр үткән вакыт белән. Менә монысы инде су агып төшә икән, монысы уже төшкән, аккан. Ә менә монда җиләктә, җимештә калган менә шушы ахыргы сулары, менә шушы калган безнең тормышыбыз. Калган тормышыбыз белән. Һәм инде галимнәр әйтә, убывающее время, үтеп баручы вакыт ди. Менә шушы калган ин тормышта, яки инде ул безнең сыгылган тормышыбыз, үткән тормышыбыз, сыгылган тормышыбыз, әлхәмдүлилләһ. Ә калганы инде безнең калган менә шушы икенде белән ахшам арасындагы вакытыбыз, ул үтеп баручы вакыт. Убывающее время. Кыска калган вакытыбыз, менә үтә, үтеп китә торган вакытыбыз. Һәм инде Аллаһ Тәгалә бу вакытның кыска икәнен күрсәтеп безгә аңлата. Кеше дип. Шушы үтә торган вакытта Аллаһ Тәгалә кыска тормышыбызның калганын яки безнең яшәешебезнең бик кыска булуын күрсәтеп, икенче аятында мөрәҗәгать итә. Нәрсә ди? Иннә инсана. Нәрсә? Дөреслектә, дөреслектә Аллаһ Тәгалә әйтә. Воистину, дөреслектә әл-инсан. Инсан дигән сүз ул нәрсә дигән сүз? Балалар, кеше дигән сүз, шулаймы? Кеше дигән сүзне Аллаһ Тәгалә, инсан дигән сүз нинди нидән чыккан? Тамырдан? Нәрсә? Нәсия. Онытучан дигән нәрсәме? Кеше ул онытып җибәрә. Менә без чыгып китәбез эшләргә, шулаймы, тормышта, сыер карыйбызмы яки эшкә барабызмы, без онытып җибәрәбез. Кайбер вакытта азанны ишетмәсәк, намаз вакытында онытабыз, шулаймы? Гыйлем алырга барырга икән, әй, кара, бүген онытып җибәргәнмен икән дисең, шулаймы? Берәр очрашуга барырга булган булса, онытканмын икән инде дисең. Без онытучан. Һәм Аллаһ Тәгалә дә шуңа күрә, нәрсә, дөреслектә кеше ди. Кеше ди. Аллаһ Тәгалә кешеләр дими. Аллаһ Тәгалә инсан дигән сүз, әл-инсан дип Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итә. Алдында Аллаһ Тәгалә әл тәгърифне куллана. Әл дигән сүз ул инде грамматикада, татар телендә, рус телендә әйтсәк, определенный кешегә, определенный формадагы әйбергә әйтелә. Әйе. Һәм Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итми. Эй, кешеләр, дөреслектә кешеләр ди. Аллаһ Тәгалә әйтми алай. Аллаһ Тәгалә, эй, кеше. Кеше астына керә, Әхмәд тә керә. Әйе, ул, значит, Әхмәдкә мөрәҗәгать итә. Әйе, Валигә мөрәҗәгать итә. Әйе. Һәрберегез күз алдына китерегез, Аллаһ Тәгалә һәрберегезгә мөрәҗәгать иткән. Бу сүрәдә Аллаһ Тәгалә әйтә, эй Вали, эй Вали, эй Әхмәд, эй Мухаммад, эй башка бөтен кешегә дә Аллаһ Тәгалә аерым мөрәҗәгать итә. Бөтен кешене Аллаһ Тәгалә аерым һәрберсенә мөрәҗәгать итә. Бу ни астына бөтен кешегә дә менә эй кешеләр дип кенә әйтми, эй син ди Аллаһ Тәгалә. Эй син, онытучан кеше. Онытма. Нәрсә эшли? Үтеп баручы вакытыңны. Кыска вакытыңны. Әлхәмдүлилләһ, без беләбез, һәрбер кешегә дә Аллаһ Тәгалә вакыт биргән. Ана карынында күпме яшисе, күпме ризыгы, бәхетле, бәхетсез булу Аллаһ Тәгалә инде язып куйган, әлхәмдүлилләһ. Ләкин без белмибез. Ләкин шушы белмәсәк тә Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итә, искә төшерә безгә, әлхәмдүлилләһ, мөрәҗәгать итеп, синең кеше вакытың үтеп бара. Һәр көнне килеп җитәргә мөмкин. Әйе. Син анда кемгәдер 100 ел яшь бирәме Аллаһ Тәгалә, кемгәдер 50 яшь бирәме, кемгәдер 17 яшь бирәме? Әйе, Аллаһ Тәгалә әзерләнергә чакыра безне. Әзерләнергә чакыра. Әйе. Бер риваять, мин аның теге тирәнтен дәлилен белмим, инде сорадым, ләкин инде бик мөһим аның мәгънәсе, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ белүче. Элек заманда, әлхәмдүлилләһ, Коръәндә дә без күрәбез, пәйгамбәрләр Аллаһ белән сөйләшкәннәр, шулаймы? Муса алейһиссәламнең Тур тавында мөрәҗәгате Аллаһ Тәгалә, Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең намазның мөһимлеген Миграж кичәсендә шулаймы күтәреп, Аллаһ Тәгалә анарга намазның мөһимлеген җиткерүе, әлхәмдүлилләһ, без беләбез. Һәм инде бер риваятьтә, мин аның дәлилен тапмадым, ләкин инде хикмәтле, үлем фәрештәсе белән сөйләшкәннәре бармы дигәч, пәйгамбәрләр белән. Һәм инде сорыйлар үлем фәрештәсеннән, Аллаһ белән сөйләшкәч, үлем фәрештәсе белән дә, аның да бит үзенең вазифасы бар, шулаймы? Кешенең вазифасы бар. Үлем фәрештәсенең дә үзенең вазифасы бар, шулаймы? Әлхәмдүлилләһ. Безнең вазифабыз Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылу, шөкер итү Аллаһ Тәгаләгә. Әлхәмдүлилләһ, без моны беләбез. Әлхәмдүлилләһ, үлем фәрештәсенең вазифасы нәрсә? Кешенең җанын алу, шулаймы? Әлхәмдүлилләһ. Һәм инде шушы риваятьтә килә, сорадылар, ди, синең җылаганың һәм көлгәнең бармы, ди. Һәм үлем фәрештәсе әйтә, бер мәртәбә җыладым, бер мәртәбә көлдем, ди. Һәм инде җыладым, ди, бер чүлдә ана кеше чүл буйлап барган вакытта, корсаклы балага узган, вакыты җиткән бала табырга, һәм инде шушы вакытта чүлдә бала тапты, ди. Чүлдә бала тапты, ди, һәм инде шушы вакытта Аллаһ әмер биреп, ди, шушы ананың җанын алдым, ди. Аллаһ әмер биргәч, аның вазифасы шулаймы? Бөтен нәрсәдә Аллаһ теләгәнне. Һәм инде мин аның җанын алдым, ди. Һәм инде дөньяга туып калды бала, ди. Һәм инде, яки инде русча әйтсәк, природа. Бала тапканда аналар бит инде шулаймы, әлхәмдүлилләһ, үлеп китүчеләр дә бар, элекке күбрәк булган бит инде, әлхәмдүлилләһ, хәзер дә бар ул инде, больницаларда кан китеп, яки инде шундый, яки пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, дөньяда бала күтәреп, бала табучы Коръәндә килә инде, әлхәмдүлилләһ, ваһнин аля ваһн, авырлык өстенә авырлык белән, әлхәмдүлилләһ, дөньяга китерә, иң зур корбан ди, шулаймы? Үзен ана кеше корбан итә, ди, шушы баласын дөньяга китергәндә, ди. Һәм инде шушы ана бала тапканда, Аллаһ әмер биреп, мин аның җанын алдым, ди, һәм ул ахирәткә күчте, ди, һәм анардан туып калды бер нарасый, бер кечкенә генә бала, ди. Һәм бу бала беркем дә юк, монда чүл уртасында, ризыгы да юк, башкасы да, өстендә дә киеме дә юк. Малы да юк, әлхәмдүлилләһ. Әлхәмдүлилләһ, инде шушы баланы жәлләп җыладым, ди. Һәм инде икенчесе, ди, килдем мин, ди, бер 100 яшьлек бабай, ди, килгән иде таягын тимерчедә эшлатырга, ди. 100 яшь булса да, кешегә тимерчегә килгән икән бабай, аның әле яшисе килә. Таяк кайчан кирәк? Таяк кирәк әле ул яшәргә омтылган кешегә. Шулаймы? Әлхәмдүлилләһ. Һәм инде шушы вакытта Аллаһ әмер биреп, мин аның җанын алдым, ди. Һәм килдем, ди. Килдем ни өчен, ди? Шушы 100 яшьлек бабай чүлдә калган бала иде, ди. Менә, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә анарга гомер биргән. Шулаймы? Әлхәмдүлилләһ, 100 яшенә җитеп, чүлдә беркем дә юк, бер ризыгы да булмаган. Ләкин Аллаһ Тәгалә шушы балага, ансы Аллаһ үзе белүче, бәлки берәр хайван килеп имезгәндер, яки берәр кеше тапкандыр, яки башка мәгълүматлар бардыр, ләкин инде монда без күрәбез нәрсәне? Шушы балага Аллаһ Тәгалә ризык биреп, чөнки Аллаһ Тәгалә Разыйк, гомер биреп, әлхәмдүлилләһ, бу бабай нәрсә эшләде? 100 яшенә кадәр җитте. Әй, кешегә күпме генә ризык бирсә дә, гомер үтсә дә, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә. Әй, бер вакыт шушы бер вәгазьдә шуны китергәнем, бер Актаныш егете инде, әлхәмдүлилләһ, хәзрәт, минем бабай да, ди, 97 яшенә җитеп үлде, ди. Әй, менә, ди, революция чорында тиф авыру булган бит инде, әлхәмдүлилләһ, ишеткәнегез бардыр. Әй, бабай, ди, 12 туган, әниләренең 12 баласы булган, ди. Һәм инде шушы тиф авыруына авыргач, башкаларына ияртмәсен дип, ди, бабайны чүплек базына чыгарып куйганнар, ди. Һәм инде Аллаһ Тәгалә шифа биреп, Аллаһ Тәгалә шифа бирүче, бабай терелеп өйгә кайткан, ди. Һәм инде шуннан соң бабай сугышларга, бу Бөек Ватан сугышына барып, Берлинга җиткән, әлхәмдүлилләһ, сугышларны үтеп, бабай үлгәндә 97 яшь иде, ди. Ә калган унбере инде туганы үлгән иде, ди. Аллаһ Тәгалә гомер биреп, әлхәмдүлилләһ, нәрсә эшләгән? Почти 100 яшенә җитеп үлгән, шулаймы? Әлхәмдүлилләһ, туганнарыннан да элек калып, әлхәмдүлилләһ, яшәгән Аллаһ Тәгалә. Менә шуңа күрә мин әйтәсем килә, без белмибез, күпме яшәү бездә, күпме. Ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә, әмер бирә безгә, синең калган вакытың кыска, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Кыска ди. Шушы вакытта син, эй кеше ди, дөреслектә кеше ди, әзерлән, вакытың әзерлән. Нәрсә ди? Ләфи хуср. Дөреслектә син һичшиксез хәсрәттә булачаксың. Хәсрәттә булачаксың ди, әгәр дә син әзерләнмәсәң ахирәткә. Әйе, чөнки хуср дигән сүз әле ул хасрәт, мәсәлән, шундый грамматикада теге карасак, тел ниендә, әле бөтенләй хәсрәткә төшкән кеше түгел. Әле хәсрәткә төшергә можешь син, ну әле синең чараң бар, котылу чарасы. Әгәр дә бөтенләй хәсрәткә төшкән кеше булса, ул хәсрәт дип атала. Яки инде аның выход юк, башка аның калмаган чарасы. Монда инде уже котылу чарасы калмаган, бөтенләй. Ә монда әле Аллаһ Тәгалә нәрсә кешегә менә шушы калган икенде белән ахшам намазы арасында калган вакытта әле син котыла аласың, ди Аллаһ Тәгалә. Котыла аласың. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә эшли? Күрсәтә шушы котылуның юлларын. Өченче аятында Аллаһ Тәгалә котылу юлларын күрсәтә, нәрсә ди? Илләлләзинә. Иллә мәгәр шулар аркылы гына син котыла аласың, ди Аллаһ Тәгалә. Иллә мәгәр син котыла аласың шушы юллар белән. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсәне күрсәтә? Дүрт юлны күрсәтә. Беренчесе нинди юл? Әмән. Иман китергән кешеләр. Иман китерүчеләр калебләре белән, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгаләгә ышанып, әлхәмдүлилләһ, Аллаһның берлеген танып, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылып, Аллаһ кушканнарны үтәп, әлхәмдүлилләһ, Аллаһның менә шушы юлында тырышып, әлхәмдүлилләһ, шушы иман бит инде зур нәрсә ул, шулаймы, әлхәмдүлилләһ. Чөнки ул бүләк, Аллаһның бүләге ул. Аллаһ биргән бүләк. Моның өчен күпме генә шөкер итсәк тә, шулаймы, әлхәмдүлилләһ. Иманың булмаса, шушы мәчеткә дә килә алмыйсың син, шулаймы? Иманың булмаса, син Аллаһ Тәгаләне танымасаң, син Аллаһ кушканнарны да үти алмыйсың. Иман ул бик зур байлык, җәмәгать. Моны аңлап бетереп булмый аны. Башка сыймый торган нәрсә. Ләкин ул Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Иң беренчесе иман китерүчеләр котылачак. Китерегез иман ди. Аллаһ Тәгаләне таныгыз ди. Аллаһның барлыгын, берлеген, Аллаһ Тәгаләнең исем-сыйфатлары аркылы, Аллаһ Тәгалә Әл-Хәйюл Каюм, мәңге тере булган зат. Аллаһ Тәгалә һәрвакытта күреп, ризыкландырып тора. Аллаһ Тәгалә яшәтә, әлхәмдүлилләһ. Аллаһ Тәгалә гыйлем бирә, әлхәмдүлилләһ. Аллаһ Тәгалә шифа бирә, Аллаһ Тәгалә ризык бирә, Аллаһ Тәгалә бай, аныкы, бөтен нәрсә аныкы. Шулаймы? Әлхәмдүлилләһ. Менә без иң беренчесе, әлбәттә, котылу юлында иң беренчесе безнең иман булырга тиеш. Шулар котыла. Ләкин Аллаһ Тәгалә әйтми, иман китереп кенә котыла аласыз дими. Аллаһ Тәгалә вә һәм ди. Дәвам итә. Икенче, беренчесен менә шушы гамәлеңне, беренче действиеңне эшләгәннән соң, Аллаһ Тәгалә дәвам итә нәрсә эшли ди? Вә амилус салихати. Изгелек кылучылар. Изгелек кылучылар ди, изгелек кылу нәрсә ул? Яки нәрсәне яхшылык эшләү, ләкин аның астында нәрсә галимнәр әйтә, ва амилус салихати, нәрсәне дә булса яхшылыкка үзгәртү. Мәсәлән, бакчаң сиңа бирелде бакча, әлхәмдүлилләһ, бер нәрсә дә үсми, бер нәрсә дә анда юк. Әлхәмдүлилләһ, нәрсә эшлисең? Бу бакчаңа алма агачы утыртасың. Изгелекме? Изгелек, әлхәмдүлилләһ. Чөнки ахыргы өч көн калды дисәләр дә кыямәт җитәргә, агач утыртты. Шулаймы? Әлхәмдүлилләһ. Чөнки инде менә шушы алма агачыннан, иншалла, үсеп, әлхәмдүлилләһ, күпме генә аннан инде бөҗәкләр ашаса да, хайваннар ашаса да, шулаймы? Аннан калган балалары, оныклары ашаса да, нәрсә эшли? Әлхәмдүлилләһ, әҗере барып тора ди. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Инката куллю гамәлик илля мин тәләтә, кеше бу дөньядан киткәннән соң әле өч гамәле бар аның, шулаймы? Әлхәмдүлилләһ, әҗере барып тора. Әлхәмдүлилләһ, ул анарда. Менә шуңа күрә мин әйтәсем килә, изгелек кылу әле ул безне бу дөньяда гына изгелек кылып түгел, савап җыю. Әле сине ахирәтең белән дә бәйли. Дөньяң белән ахирәтеңне бәйли. Мәсәлән, әгәр әтиең йорт салды икән, әлхәмдүлилләһ, һәм үлеп китте, син аның йортында торасың, шулаймы? Йортында торасың, әй, әтиең нәрсәдер бер изгелек кылды, әлхәмдүлилләһ, үзенең балалары өчен, хатыны өчен, гаиләсе өчен, әлхәмдүлилләһ. Һәм инде Аның менә шушы анда яшәешең, анда булган тормышың, әлхәмдүлилләһ, анда булган гыйбадәтең, шушы йортта булган гыйлемең, әлхәмдүлилләһ, нәрсә? Әтиеңә нәрсә бирә? Әҗер бирә. Шулаймы? Әҗер бирә. Нәрсә эшли? Ул ахирәттә ятса да, аның дөнья белән бәйле. Шулаймы? Әлхәмдүлилләһ. Дөнья белән бәйле ул бу йортны калдырды, ләкин синең шушы гамәлләрең, шушында булган догаларың, шунда булган изгелекләрең нәрсә эшли? Әтиеңә барып тора. Яки әниеңә барып тора, иншалла. Ләкин менә шушы сине изгелек, яхшылыкка үзгәртеп, әлхәмдүлилләһ, нәрсәне изгелек кылып калдыру сәбәпле, әлхәмдүлилләһ, аның да, безнеңчә әйтсәк, рухы шат булып торачак, иншалла. Изгелек кылу, инде санап китсәк, ул меңләгән, меңләгән ул изгелек кылулар, шулаймы, әлхәмдүлилләһ, чишмә казып калдырасыңмы, әлхәмдүлилләһ, гыйлем өйрәтеп калдырасыңмы, Дөнья булсын, ахирәт өчен булсынмы, әлхәмдүлилләһ, синең нинди дә булса гыйлем өйрәтеп калдыруың да, әлхәмдүлилләһ, менә мин хәтерлим, әтием машина артына утыртып мине, әлхәмдүлилләһ, беренче рульдә йөрергә өйрәткән, чөнки кайбер кеше бөтен ахирәт белән гамәлләрне дип уйлый. Әлхәмдүлилләһ, мин бүгенге көндә шушы машинага утырып, мин мәчеткә барам, ниндидер изгелекләр кылам, шулаймы? Әлхәмдүлилләһ, әтием бу дөньядан китсә дә, нәрсә эшли? Әле әтиемә савап бар. Шушы машина артына утыргач, дога кылам әтием өчен, әлхәмдүлилләһ. Ләкин инде менә болар барчасы да безне нәрсә эшли? Ахирәт белән бәйли. Әтиемнең изгелекләре, минем изгелекләрем, әлхәмдүлилләһ, иншаллаһ, дога, догасы бара дип, әлхәмдүлилләһ, инде Аллаһ Тәгаләдән без өметләнәбез. Һәм инде өченчесе, Аллаһ Тәгалә яңадан әйтә, вә һәм Дәвам итә, бәйли. Иман китердең, изгелек кылдың һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә? Вә тәвасау бил хак ди. Яки инде изгелек, моның мәгънәсе тирән, изгел үзең хаклы булган халәттә, үзең хаклык белән яшәгән халәттә, хаклык белән халык хаклыкка өндәүчеләр ди. Аллаһ Тәгалә. Теге кайберләре әйтә, хаклыкка өндәүчеләр генә дими, әй, үзең хаклык белән яшәгән халәттә. Һәм шушы хаклык белән кешеләрне хаклыкка өндәүче ди. Яки инде мисал гына китереп китәсем килә. Гумар радиаллаһу анһу бер вакыт кайтып барган вакытта каяндыр һәм инде күрә Бер йортка карый да, инде бер кеше нәрсә салып эчеп утыра. Һәм инде бу капканы бәреп керә. Эх, син инде Аллаһның дошманы ди. Син харам эчеп утырасың әле дип, аны инде нитә башлый, сүгә башлый. Һәм шушы вакытта бу кеше әйтә, син дип, тукта Гомәр, ди. Син беренчедән ди, минем йортыма карадыңмы? Динебездә булмаган карарга ярамый, шулай әлхәмдүлилләһ, кешене. Икенчедән, кердең ди. Һәм өченчедән, белмәгән килеш мине гаепләсең. Һәм шушы вакытта Гомәр радиаллаһу анһу аңлап, гафу үтенеп, гафу итте дип, яки инде үзенең хаклы булмаганын аңлап, нәрсә эшләде? Чыгып китте. Һәм инде бу бер җомга вакытында хөтбәгә килә бу кеше, һәм инде ахырдан әйтә, Гомәр гафу ит, ди, теге көнне мин чыннан да харам эчемлек куллана идем, ди. Әйе, инде менә шушы шуншы көннән соң, ди, мин башка, ди, моны кулланмыйм, дип вәгъдә бирдем һәм моны эшләмим, ди. Һәм Гомәр радиаллаһу анһу да әйтә, гафу ит, ди, әйе, мин, ди, Менә дөрес булмаган юл белән үземнең гаепләрем күрдем, күрдем. Һәм инде монда күрсәтәбез, әле үзең хаклы булган халәттә син анарга мөрәҗәгать итәсең. Аны хаклык белән төзәтә аласың, шулаймы? Әлхәмдүлилләһ, аны аңлаган халәттә. Әгәр дә ул бәреп кермәгән булса, әйе, анда ул йортына карамаган булса, яки анарга гаепләмәгән булса, әйе. Ләкин инде нәрсә эшләде? Үзе хаклы булмаган халәттә ул аны хаклыкка өндәргә теләде. Ләкин инде менә шушы бу очракта нәрсә ди? Аллаһ Тәгалә ва тавасау бил хак. Үзең хаклы булган халәттә, үзең дөрес булган халәттә, дөрес гамәл кылган халәттә, әлхәмдүлилләһ, кешене хаклык белән, дөреслек белән, әйе, әлхәмдүлилләһ, хаклыкка өндәү ди. Һәм инде дүртенчесе, әлбәттә инде, вәтәвасау биссабр. Үзең сабыр булган халәттә, сабырлыкта булган халәттә, сабырлык белән кешеләрне сабырлыкка өндәү ди. Үзең сабыр булган халәттә. Чөнки җәмәгать ни өчен Аллаһ Тәгалә ахырдан сабырлыкны ахырга куя? Шушы аятьтә җөмлә төзелеше Коръәннең искитмәле. Шулай, әлхәмдүлилләһ, һәрбер мәгънәсе, һәрбер грамматикасы, һәрбер сүзнең төзелеше, һәр җөмләнең төзелеше Коръәндә искитмәле. Әгәр дә анарга кереп китсәң, аның мәгънәсе тирән. Әлхәмдүлилләһ. Әгәр дә менә шушы сүрәне бер көн буена утырсак, аңлатып, аны аңлатып бетереп булмый. Әй, нәрсә ди? Әгәр дә, ди, каләм, агачлар каләм булсалар һәм инде кара, диңгезләр кара булсалар, ди, күпме генә язсаң да, язып бетерә алмассың, шулаймы, Аллаһ Тәгаләнең. Аңлатып бетерә алмабыз, шулаймы, әлхәмдүлилләһ. Һәм инде менә монда да нәрсә эшли? Вә тәвассау биссабр. Яки инде сабырлык, үзең сабыр булган халәттә. Ә сабырлык ул тирән мәгънә. Гали радиаллаһу анһу әйтә, сабырлык ул кеше башы төсле ди. Кеше башы төсле ди. Менә әгәр дә кешенең башы булмаса, калган әгъзаларының кирәге калмый. Менә чөнки кешенең башы булмый икән, менә бу куллар йөреми бит инде, шулаймы? Әлхәмдүлилләһ, аның өчен йөрер өчен, куллар йөрер өчен, телләр сөйләр өчен, күзләр күрсен өчен, ишетер өчен, әлхәмдүлилләһ, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә акыл, акыл әлхәмдүлилләһ, яшәү, чөнки инде кешенең яшәеше дә калмый, шулаймы? Көлүе дә калмый, сулавы да калмый, әгәр дә ул нәрсә мәет була, шулаймы? Менә ул чагыштыра, Гали радиаллаһу анһу әйтә, сабырлык ул кеше башы төсле ди. Менә әгәр дә мисал өчен, менә аңлатыр өчен генә әйтәсем килә, бу кул, мәсәлән, дөнья гамәле. Монсы бу кул ахирәт гамәле. Мәсәлән, әйтик инде, намаз укыр өчен сабырлык кирәкме? Иртәнге намаз укыр өчен, ә? Мәчеткә бөтенегез киләсезме? Ә? Иртәнге намазга. Ә? Киләсезме бөтенегез? Юк, шулаймы? Ни өчен? Менә теге бик авыр одеял бар, шулаймы? Иншалла. Кайбер көннәрне күтәреп булмый аны, шулаймы? Әлхәмдүлилләһ. Теге 32 килолы гирне Сабан туйдан чыгып күрсәтәсең, что син көчле. Ә менә шушы одеялны күтәреп, бик авыр, шулаймы? Күтәреп тору. Әлхәмдүлилләһ. Аны күтәрә алсак килер иде инде, шулаймы? Әлхәмдүлилләһ. Әйтәсең килә, сабырлык кирәкме? Кирәк, шулаймы? Әлхәмдүлилләһ. Бу ахирәттә. Ураза тотканда сабырлык кирәкме? Кирәк, шулаймы? Әлхәмдүлилләһ. Кулыбыз булсын намаз, булсын ураза. Дөнья гамәлен әйтик, мисал өчен, әйбәт, иншалла. Ир белән хатын яшәгәндә сабырлык кирәкме? Кирәк, шулаймы? Әлхәмдүлилләһ. Эшкә барып җитәкче белән мөгамәлә кылу, яки инде сабырлык кирәкме? Кирәк, шулаймы? Әлхәмдүлилләһ. Бала тәрбияләгәндә сабырлык кирәкме? Әти-әни белән мөгамәләбездә сабырлык кирәкме? Бөтен ахирәт гамәле булсын, дөнья гамәле булсын, бөтенесендә сабырлык кирәк. Шулаймы? Әлхәмдүлилләһ. Шатлыкта да сабырлык кирәк, кайгыда да сабырлык кирәк. Әлхәмдүлилләһ. Шуңа күрә җәмәгать ул әйтә, һәрбер эшнең башында нәрсә булырга тиеш ди? Сабырлык булырга тиеш. Шуңа күрә дә инде җәмәгать үзең сабыр була. Үзең үзеңнән башларга кирәк, беренчесе, сабыр булуны. Әй, тем более изгелеккә чакырганда кешеләрне. Әй, иманга чакырганда кешеләрне. Изгелек кылганда, әлхәмдүлилләһ, хаклыкка чакырганда синнән Аллаһ Тәгалә нәрсә таләп итә? Үзең сабыр бул. Сабырлык кайбер вакытта менә мәҗлескә барасың, кайбер вакытта кайбер вакытта кайткач әйтәм инде җәмәгатемә или нимә, о, Аллам, әйтәм, бүген авыр булды бүген. Бер кеше килеп утыра да, юк бар гына сөйләп, так сиңа каршы сөйләп утыра инде, иншалла. Син кешеләргә аңлатырга тырышасың, шушы диннең нинди юлларын, сорауларга җавап. Ә ул сиңа киресен сөйләп утыра. Менә кайбер вакытта әйтеп атасы килә инде, әйбәт. Юк, әлхәмдүлилләһ, мәтәм сабыр бул, әлхәмдүлилләһ, иншалла Аллаһ Тәгалә үзе җиткерүче. Менә җәмәгать әтәсем килә, менә шушы сүрәдә Аллаһ Тәгалә бер-берсенә бәйләнгән дүрт гамәлне яки дүрт действиене русча әйтсәк, берсе генә түгел, дүртесен бергә бәйләп Аллаһ Тәгалә әйтә. Әгәр дә кеше шушы дүрт нәрсәне, ди имам Шафии әйтә, әгәр дә менә шушы дүрт гамәлне кулланса, Кешелек тормышы өчен шушы җитә. Иман китереп, Аллаһ ризалыгы өчен, изгелек кылса, Аллаһ ризалыгы өчен, хаклыкка эндәшә хаклык белән һәм инде шушы гамәлләрендә сабыр булса, кеше нәрсә эшли? Ләфи хуср. Менә шушы яки инде һичшиксез хәсрәттә була дигән нәрсәнең Аллаһ Тәгалә нәрсә эшли? Кешене котылу юлын, котылу юлын күрсәтә. Әлхәмдүлилләһ. Яки Аллаһ Тәгалә кимәсе, син суга батканда кимәсен китерергә мөмкин Аллаһ Тәгалә. Яки инде адашкан вакытта Аллаһ Тәгалә чыгарыр, әлхәмдүлилләһ, иншаллаһ. Ләкин шушы, менә шушы дүрт действиедә, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә безне нәрсә эшли? Чакыра. Һәм инде җәмәгать әйтәсем килә, без башлап киттек, башында вәл гаср белән, әйе, вакыт белән. Вакыт белән. Вакыт ул чыннан да кешелек дөньясы өчен бик мөһим. Мөһим, чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең бер хадисендә килә, кешеләр игътибар, әһәмият бирмиләр ике нәрсәгә ди. Ул беренчесе вакыт ди, һәм икенчесе сәламәтлек ди. Ике нәрсә бездә күп вакытта каралмый. Әлхәмдүлилләһ, бүген ничек үтә, ике бу вакытның ничек үткәнен дә бераз карамыйбыз. Ләкин инде җәмәгать вакытның бик тә мөһим икәнен, һәм нәрсә Риза Фәхретдин әйтә, иң үкенечле сүз ди, нәрсә ди? Вакыт үтте ди. Аны кире кайтарып булмый. Һәм инде безнең татар халкында да шундый бик матур әйтелгән сүз бар. Якутлар табыла вакыт белән, вакыт табылмый якутлар белән. Якутлар инде ул энҗе, мәрҗәннәр, алтыннар, әлхәмдүлилләһ, алар вакыт белән табыла, шулаймы? Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә биргән вакыт. Мисал өчен, әгәр дә сезнең менә яныгызга китереп куйдылар бер капчык алтын. Һәм алтын аласың. Сез кайсысын алыр идегез? Әлбәттә, кеше теге игътибарлы булган. Ул әгәр дә синең алтының, әгәр синең гомерең бетсә, вакытың калмаса, ул алтын белән нәрсә эшлисең? Ә менә бу якта булган вакытның әһәмияте. Шуңа күрә дә бездә татарларда әйтәләр, якутлар табыла, алтын мәрҗәннәр табыла вакыт белән. Әйе. Алтын мәрҗәннәр белән табылмый вакыт. Шуңа күрә, җәмәгать, без һәр вакытта да вакытның мөһимлеген күреп яшәргә тиеш һәр вакытта да. Һәм инде һәм Аллаһ Тәгалә безне нәрсә эшләде? Вакыт белән чикләде. Шунысы бар, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә вакыт белән чикләде безне. Ул вакыт үтәчәк барыбер. Күпме генә яшәсәң дә, ул синең чикләнгән. Әлхәмдүлилләһ. Һәм инде шушы вакытыңны дөрес Аллаһ юлында сарыф итү, тормышта дөрес итеп сарыф итеп яшәү, бу бик зур мөһим булган нәрсәләрдән булып тора. Һәм инде Ат-Табаранидән килә, Убайдулла ибн Хафс әйтте ди. Әлхәмдүлилләһ, без беләбез инде галим Табарани әйтә, Убайдулла ибн Хафс әйтте ди. Кайчан ике сәхабә ди, бер-берсе белән очрашкач, хәл-әхвәлләрен сорашкач ди, алар аерылмыйлар иде ди бер-берсеннән, хәтта бер-берсенә Гасыр сүрәсен укымыйча ди. Һәм инде аннан соң гына сәлам биреп аерылышалар иде. Менә уйлап карагыз, җәмәгать, нигә, нигә алар шулай эшләделәр икән бу гамәлне дигәч, мин бу сорауга эзли калгач, менә монда сорауга җавабын таптым. Ва тавасау бил хакки. Тавасау дигән сүз, әйе, алынган васият сүзеннән. Васият сүзеннән алынган бу тамыры. Һәм инде без бит белмибез, күпме яшәячәкмен. Шулаймы? Менә мин үзем элекке башка Нижнекамскида эшләгәндә, Түбән Камада бер бабай белән намаздан кайта идек. Көн дә, ярый хәзрәт, әгәр күрешмәсәк, бәхил бул инде дип, менә намаз саен миннән шушыны әйтә. Һәм бер көнне торам, әлхәмдүлилләһ, Габдрахман бабай ны алып киткәннәр реанимациягә диләр, һәм инде ул аннан кайтмады. Ләкин инде ул көн саен бәхилләшә иде. Көн саен дә бәхилләшә иде. Һәм инде менә җәмәгать уйлап торганнан соң, Сәхабәләр дә бер-берсенә очрашып укуның сәбәбе бер-берсенә васият әйтү. Менә бу сүрәдә васият ята. Нәрсә ул васият? Без васиятебезне язабызмы, юкмы? Күп кеше элекке вакытта күп галимнәр васиятләрен язып калдырганнар, әбиләр васиятләрен язып калдырганнар. Нәрсәдер әйтергә мөһим булган әйберне әйтеп калдыра. Кайчан әйтә мөһимлеген кеше? Тормышының ахыргы мизгелендә әйтә. Ләкин инде мәсәлән, улым, әти, әти, әти кеше әйтә, улым, син идәнне юарсың әле дип әйтәме, юкмы? Юк, әйтми, шулаймы? Идән юу турында аның өчен мөһим нәрсә түгел, шулаймы? Ашарга пешер әле дип васыять әйтәме? Юк. Мисал өчен әйтергә мөмкин, әниеңне кара инде дип, әй, шулаймы? Мин ахирәткә күчәм, улым, әниеңә игътибарлы бул, әниеңне кара инде дип әйтергә мөмкин. Ләкин намазыңны һәр көн торгыз, улым, калдырма дип әйтергә мөмкин. Изгелек кыл дип васыять әйтергә мөмкин. Һәм тормышта бик күп язып калдыручы васыятьләр дә бар. Әлхәмдүлилләһ, тау-тау укыганнары бик күп. Әлхәмдүлилләһ. Һәм инде менә бу сүрәне дә ди, Табарани, Убәйдулла ибн Хафс әйтте ди, бер-берсен очрашкач, ике сәхабә бу сүрәне укымыйча аерылдылар. Һәм инде бу сүрәдә нәрсә эшли? Аллаһ Тәгалә нәрсәгә чакырды? Ант итеп, кешенең вакыты кыска икәнен күрсәтте. Үтеп баручы, убывающее время, вакытның үтеп баручын күрсәтте. Хәсрәттә булуыбызны күрсәтте. Котылу юлын күрсәтте Аллаһ Тәгалә. Һәм инде менә шушы инде нәрсә эшләделәр? Алар бер-берсенә нәсыйхәт бирделәр. Васыять әйттеләр. Менә шушы җәмәгать кардәшем, һәр вакытта да без инде бу дөньядан китәргә мөмкинбез. Шуңа күрә, кардәшем, инде изгелек Аллаһка иман китереп, изгелек кылып яшә, хәсрәткә төшмәс өчен хаклык белән яшә, хаклыкка өндә һәм инде сабыр бул, сабыр бул дип Бер-берсенә һәрвакытта искә төшерәләр иде. Ни өчен? Кеше онытучан булганга. Кеше онытып җибәрмәсен өчен. Әлхәмдүлилләһ. Һәм инде, җәмәгать, шуңа күрә Коръән ул бик тирән мәгънәгә ия. Һәм инде шушы кыска сүрә белән дә без аңлый алабыз, ничек гомернең кыска икәнен. Мөһим ул. Чөнки бер язучы әйтә, гомерләр үтәчәк барыбер, Яшәеш тормый гел шатлыктан, Сабырлы, түземле була бел, Үкенеп яшәмә актыктан. Эшләме? Әлхәмдүлилләһ, инде без моны беләбез һәм инде без монарга һәрвакытта да мөрәҗәгать итәргә тиеш. Һәм инде бер тагын бер шигырь белән бетерәсем килә. Агач атын иярләгән олы юлда бер бабай ди. Бара-бара да нидер уйлана бугай ди. Агач аты инде бабайның нәрсә ул? Таягы шулаймы? Әйе. Әллә гомер йомгагын сүтеп, әйе, шушылары чуалганмы ди. Әйе. Әгәр инде шушы бара торган югалткан юлын ди. Ярар инде, бабай, бара алса, тәүбәсендә юындырып, җанын сала алса ди. Әйе. Менә шуңа күрә, җәмәгать, ахыргы мизгелләребез җиткәндә, без тәүбәдә булып, әйе, әлхәмдүлилләһ, шушы җаныбызны юындырып сала алсак дигән сүз, чыннан да җаныбызны чистартып, әлхәмдүлилләһ, тәүбәләр итеп, менә, чөнки без хаталы һәрбарчабыз да, әйе, гомернең шушы ахыргы мизгелендә, әйе, менә шушы чистарынып, матур сүзләр, яхшы сүзләр белән, калебебез тулган халәттә, иман белән, әлхәмдүлилләһ, иң күп изгелекләр кылган сәбәпле ахирәткә күчә алсак, бу зур нәрсә инде. Һәм инде әйтәсем килә, бер галим әйтә, кеше җаны ул су кубы шикелле ди. Су кубы шикелле, чөнки әгәр дә чиста су белән, менә шушы мисал өчен шушы суны сала, салганда чистаны салсак, бу түккәндә нинди була ди? Чиста була ди. Әгәр дә инде пычрак су салсак, ул түккәндә пычрак була ди. Җанны да чисталык белән тутыра алсак, Яхшы сүзләр белән, гамәлләр белән, әлхәмдүлилләһ. Иншалла, җаныбыз чыкканда телебездә иман чыгачак. Менә күп вакытта ютублардан карыйсың, менә теге аварияләр була бит инде, яздырып баралар бит инде, алда машина бара, бәрелә. Кайберләрен карасаң, сүгенеп-сүгенеп китеп баралар, шулаймы? Әйе. Ахыргы гамәл. Нәрсәдән ул, шулай? Гомер буе шушы белән тутырган ул җанын, шулаймы? Шул чыга кешенең. Һәм инде әгәр дә инде хөснул хатим хәерле китүләрдә кеше гомер буе Сүбхәналлаһ, Әлхәмдүлилләһ, Аллаһу әкбәр, Аллаһка шөкер итеп, телләребездә иман кәлимәләре булып, иншаллаһ, ахирәткә күчкәндә, әй, нәрсә чыга? Иман кәлимәсе чыга. Һәм һәм пәйгамбәр дә әйтә, Мән калә ахир кәләме лә иләһә иллаллаһ, ул дәхәлә җәннә ди, ахыргы сүзе Лә иләһә иллаллаһ чыкса, ул җәннәт әһеле ди. Ул җәмәгать теге болай гына уйлаганда җиңел кебек, әйме? Ләкин инде менә шушы чыгар өчен аның өстендә эшләргә кирәк, әлхәмдүлилләһ. Аның өстендә, әлхәмдүлилләһ, тутырырга кирәк калебләребезне. Чөнки инде бер шушы галим әйтә, нәрсә ди, бардым ди. Менә без бит инде бабайлар элекке хәзер белмим инде, тәһлил чыгалар, шулаймы? Лә иләһә иллаллаһ дип әйттереп торалар, сукып торалар. Хәзер бар әлхәмдүлилләһ. Иншалла. Менә нәрсә әйтә, бардым бер кеше янына ди, мин аңа лә иләһә иллаллаһ дип әйттем, һәм ул үлем фитнәсендә ди, әйтә ди, бу товар әйбәт, бу товар әйбәт дип дип үлеп китте ди. Әй, мин инде туганнарына сорам, бу базар әһеле иде. Гомер буе базарда сатты һәм инде аның теге ахирәт өчен аның вакыты калмый иде. Икенчесенә бардым, әйе, сиңа шах һәм мах дип әйтте дә китеп барды. Син бу кем иде дигәч, гомер буе шах уйнады ди. Әйе. Һәм инде ул санап китә аны. Сәхухның ничек китүе, миңа да сал, үзеңә дә сал дип китеп барды ди. Һәм инде ахырдан иман кәлимә, иман әһелләрен китерә. Лә иләһә иллаллаһ. Шуңа күрә җәмәгать бу бик аянычлы нәрсә. Аянычлы нәрсә, калебебезнең чиста булуы, әлхәмдүлилләһ, чиста телебездән иман кәлимәләре чыгуы, әлхәмдүлилләһ, бу безнең хәзер вакытта эшләвебездә, вакытыбыз бирелгән шушы вакытта дөрес итеп үзебезне тутыру һәм инде вакытын шушы сарыф итмичә, иншалла, Аллаһ Тәгалә каршына үзеңне хисап кылып, әйе, онытмыйча Аллаһ Тәгаләнең ахирәт, ахирәткә кичү, чөнки нәрсә ди, Гомәр радиаллаһу анһу әйтә, үзегезне хисап кылыгыз, Аллаһ сезне хисап кылган җиргә кайтарыр. Менә шуңа күрә, җәмәгать, шушы хәсрәткә төшкәнче, әлхәмдүлилләһ, иманда яшәп, вакытыбызны сарыф, яхшы гамәлләргә сарыф итеп, Аллаһ ризалыгы өчен үткәрергә язсын, Раббым Аллаһ Тәгалә. Һәрвакытта да менә шушы бүген ялгызың калып үзеңнән чыккан сүзләр һәм эшләр хакында уйланып, үзеңә хисап кылырга кирәк, җәмәгать. Бүген изгелегеңне санаган кебек, начарлыкларыңны санарга кирәк. Нинди начарлыкларым бар икән дип, чөнки Аллаһ Тәгалә аларны да сораячак. Бүген башкалар каршында мактанырга яраткан изгелекләрең хакында Уйладыңмы син? Баксаң, күбесе рия белән безнең күбесенчә, мактану белән үтә, шулаймы? Моның турында без күбрәк нәфсебезне канәгатьләндерәбез, җәмәгать. Бу хәлләргә карап, ничек сабыр итәсең син? Йөргән юлың мәкруһ һәм туры эшләр белән капланганмы синең? Әйе, моның турында да бу кадәр авыр йөкләрне күтәреп Аллаһ каршына ничек килерсең син? Әйе, менә шуның турында без уйланырга тиешбез һәм инде үзебезне төзәтергә тиешбез. Инде Аллаһ Тәгалә барчабыздан да разый булсын, иншаллаһ, иманда яшәргә Раббым һәм иман белән китәргә Раббым насыйп әйләсә иде. Субханакаллаһумма ва бихамдик, әшһәду ан ла илаһа илля ант, әстәгъфирука ва атубу иләйк. Бирахмәтика я Раббым. Аллаһ Тәгалә разый булса иде. Амин. Аллаһның рәхмәте булсын инде хәзрәтебезгә. Менә минем дә бер шушы өстәп кенә әйтәсем килә хәзрәтнең вәгазенә. Әбу Бәкр радыяллаһу анһу шундый сүзләр әйтә, әгәр дә, дие, Аллаһ Тәгалә безгә Коръән иңдермичә, шушы Вәл гаср сүрәсен генә булса да иңдергән булса, безгә бәлки шушы җитәр дә иде, ди. Ягъни иман әһелләренә үзләрен иманлы итеп яшәү өчен шушы җитәр дә иде, ди. Шулай бит? Һәм мөрәҗәгать итәсе килә, кайбер теге намазны калдырып, уразаны тотмыйча, күңелдән генә ышанып йөрүчеләргә дә. Чөнки кайбер кеше әйтә, күңелдән генә ышансаң да ярый, шулай бит? Менә иман күңелдә сүз дә юк, ләкин аны, менә хәзрәт әйтте, тәрбияләргә кирәк дип, шулай бит? Әгәр дә аңа тәрбия кылмасак, безнең иманның күрсәткече нәрсә? Без күкрәкне ачып карый алабызмы кешенең иманын карау өчен? Юк бит шулай бит, күкрәкне ачып карап булмый. Ә каян белә алабыз? Передатчигы бар. Нәрсә ул? Тел, шулай бит, тел. Менә мин аны күп авылларда йөргәндә дә ул вәгазьне әйтәм, бәлки күбегезнең ишеткәне бардыр. Күңелдәге иманны белү өчен менә хәзрәт мисал итеп китерде, авария турында, шулай бит. Авария бит ул шундый хәл, Бер кеше дә машина белән барганда, встречкага машина чыккач, ярар, минем белән инде лә илаһә иллаллаһ дими. Шулай бит? Теге каршыга килгәннең башта әти-әнисен искә ала, әби-бабасын искә ала, шулай бит? Аннары үзенең кем икәнен әйтеп күрсәтә җиде катлы итеп, шулай бит? Менә аяк асты бозлавык хәзер. Никадәр нык иманлы икәнеңне беләсең килсә, аягың таеп киткәч, авызыңнан нәрсә чыга, шуны кара. Әгәр дә авызыбыздан иман кәлимәсе чыга икән, әлхәмдүлилләһ. Шулай бит? Бу теге кеше тикшерү түгел, ә һәрберебез нәрсә? Үзебезне тикшерергә кирәк. Хисап кылырга, шулай бит? Менә хәзрәткә Аллаһның рәхмәте булсын, бик үтемле, бик кирәкле безгә вәгазь. Аеруча да шушы Ел ахыры һәм ел башы дип әйтәбез, шулай бит? Бер караганда, ел башы безгә нәрсә бирә ул? 2022 нче ел безгә искә төшерә, безнең гомеребез үтеп барган. Һәм без сезнең белән нәтиҗә чыгарырга тиеш. Кайда? Узган бер ел без нәрсә эшләдек? Намазларыбызны арттыра алдыкмы? Коръәнебезне арттыра алдыкмы? Ятлаган аятьләребез күбәйдеме? Укыган китапларыбыз күбәйдеме? Алган белемебез күбәйдеме? Һәм шушыңа хисап кылып үзебезгә шушы елга максат куерга тиеш. Нәрсәләр эшлим мин бу елда? Нинди гамәлләр мин эшләргә тиеш һәм шушы максатка без ирешергә тиеш һәм инде шушы елның ахырында без шушыңа шулай ук нәтиҗә ясарга тиеш. Ягъни һәр көн безгә максат, мөмкинлекләр бирә һәм көн ахырында без нәтиҗә ясыйбыз. Ягъни мөселман буларак, менә хәзрәт дөрес әйтә, сиңа хисап кылганчы үзең хисап кылырга кирәк үз-үзеңә. Инде Аллаһ разый булсын, менә мосафир кешене озаклап тотып та булмый, ләкин догасын да алырга кирәк, шулай бит?